Aba Urzel'e koyan şunday motor polaslar aldım. Gülzif apaya sibit. Әкім ул, хәзер tanışırбыз. Ярар. Hayırlı gün dostlar. Tatarstan jurnalının әбиде қонақта тапшыруы бүгін Балташ районының Шутай ауылынан сәлемлей. Біз бүгін ауылның ғына түгіл, hatta rayonның бірден бір палас туқу ыстасы Гөлзифа апа Нәжиповаға келдік. Гөлзифа апа, hayırlı günler, исәннәр місіз? Исәнмісіз, hayırlı gün балалар. Гөлзифа апа, біз сіздің ішлеріні көріп шақ қаттық, сықландық, ескетті, шынлап та әлі мұның қадар güzellikini көргені біз yok еді. Енді бізні де шушы дұй ішке үйретесіз ме? Үйретем. Тілегі болған кішіні, әрбір кішіні үйретем. Келсінлер гіне. Ой, рахмет. Гөлзифа апа, менә Рәзилә белән Ризалә инде безнең, алар инде шулай әбидә кунакта тапшыруның алып баручылары. Алар шулай борынгы югалган шөгыльләрне өйрәнеп йөриләр районнан районга, авылдан авылга. Менә бүген сезгә килдек. Бик яхшы ниятта икәнсез. Рәхим итегез, әйдәгез, өйрәтәм мин сезне. Шын тукучылар булып китәрсез. Кызлар, менә бу туку станогы дип атала. Элек станнар, bu станоклар бик зур иде. Карават хәтле урынны алып торадыр. Менә хәзер күрәсезме, ничек кулай, уңайлы итеп эшләгәннәр бу станокны. Менә хәзер мин сезгә ничек тукыйм, шуны күрсәтәм. Аннары инде сез дә тукып карарсыз миннән карап. Иң беренче туку башланганчы станокка җип сузарга кирәк. Мин моны сез килгәнче эшләп куйдым инде. Аны сузар өчен 3-4 сәгать вакыт кирәк. Хәзер тукый башлыйбыз. Менә шүпрәкне шушлай тасмаларга кисәбез. Менә шушлай кертәбез дә. Менә бу станның бу элек кылыч дип аталадыр. Хәзер аны интернеттан карасагыз, ул берда дип атала. Кысып куябыз һәм тарак белән тарап, тагы да ныгытып, көчле итеп басып тыгызлыйбыз. Әбекәй, бу станок siz аны сатып алдыгызмы? Yok kızlar, men bunu satıp almadım. Menga 22 iyul yılının iyul ayında kızım bilen kiyevim Malmış rayonunda, Malmış şəhərində Kazanski degen bek zor yarmarka bula, Российский yarmarka. Менә шул ярмаркадан алып кайтып бүләк иттеләр. Әбекәй, бер палас ясау өчен күпме вакыт кирәк? Мин беренче ясый башлагачта бу метр ярымлы паласны 3-4 көн ясый идем. Хәзер мин 2 көндә бу паласны җеп сузулары белән, аннан станоктан алулары белән 2 көн вакыт үтә. Ыстырдыгыз. Ыстарып киттем бугай инде кызлар. Менә сез дә эшләсәгез шулай ыстарып китәрсез. Хәзер нинди җеп сайлыйбыз? Әйдәгез әле мингә булышыгыз әле. Хәзер монда кара җеп булгачна безгә якты төс кирәк. Менә бу ак төсне алып. Аха, әйдәле, алыйк әле менә шушы җепне. Менә кызым, менә шушылай итеп пишмак итеп кисәле шушы чүпрәкне. Битенсенме? Әйе, ике башыннан да әсин мынсыннан кис. Әбекәй, янәшәдә кеше бу эшләргә булса җиңелрәк буламы? Әлбәттә, җиңелрәк дә менә шушылай чүпрәктән тосмалар кисеп куйсалар. Аннан соң менә шушылай пишмакларын кисеп биреп торсалар, җиңел була. Берданы бер түбән положениегә куябыз, бер югарыга куябыз. Менә югарыган иткәндә җепләр, менә бу тишектәге җепләр үскә күтәрелде югарыга куйгач. Менә бу ярыктагы җепләр аска төште. Менә шулай эшләгәндә җепләр менә булай чалыша да, менә мондагы чүпрәк чыгып китә алмый. Аска куябыз, ул өстә, сез алдыгыз. Монысы уртасы нейтральный, ул ике җепне тигез итеп куя. Хәзер тарак белән тарап. Булды. Хәзер менә монысы элек суса дип әйтәләр. Моны хәзер алыштырып, менә шушындый җиңел формада эшләгәннәр. Бу менә бу берда буе. Хәзер менә узун җеп булганда, без менә булай итеп, моннан 2 җеп арасыннан тыгып җибәр. Хәзер син тегеннән тартып ал инде.
Кызлар, менә карарга кирәк, менә монда тосма тыгыз булырга тиеш түгел. Тыгыз булса, менә бу җеп булай тартыла, палас сигезле шикелле ямсыз булып кала. Шуның өчен менә бу нине карарга кирәк. Әбекәй, бездә утырып карасак ярыймы? Ярый. Әйдәгез әле, менә мин читтән карап торам сезне. Сез хәзер эшләп карагыз, әйдә башта кайсыгыз утыра? Әбекәй, әминде йомгакларны ничек ясарга? Менә аның өчен тукыманы алабыз, һәм менә шушлай кисәбез тосмаларга. Яле кисеп карагыз әле. Материалның калынлыгына карап кисәбез. 1,5-2 см. Менә хәзер минем узын килеп чыкты. Йомгакка тураганчы, менә булай итеп тартырга кирәк. Тарткачтан күрдегезме инде йомры нигә әйләнә? Гөлзиф апа, эшләрегез белән таныштым да шак каттым. Бик күп икән поласларыгыз. Сез атнасына ничә полас эшлисез? 2 күп булса 3. Һәм аларны кая куясыз? Заказ буенча эшлим. Аннан соң булай да алучылар бар. Менә экспода, нидә күргәзмәләрдә катнашып, анда шактыйын сатты кызым. Ягъни инде бу сезнең хәзер шөгыль булган, әйме? Аха. Димәк, сез әле чагыштырмача күптән түгел 3 ай гына шөгыльләнәсез икән. Инде шул дәврдән бирле шулай остага әйләндегез, әйме? Әйе. Үзем дә сизәм. Аха. Менә сез бит әле безгә таныштырдыгыз әбиегезнең паласы белән дә. Бу әбиегездән калган шушындый борынгы паласмы? Әйе, бу 60 елга якын инде бу паласка. Менә карагыз әле. Без моны гел файдаланабыз, кулланабыз. Аңгар бер нәрсә дә булмый. Крио машинасына салабыз, әйләндерәбез. Бик уңайлы. Бу мунчаларда җәеп тотабыз инде, бик җайлы. Суны синдерә үзенә, шуның хәтле. Бу бит инде кигән киемнәрдән, тишергән киемнәрдән тукылган. Әмма шулай җеп белән ныгытып, беркетеп куйгач күрәсен инде, ул тагыдан нык булып, шуңар озакка файдаланыладыр инде. Менә элеккеге туку машиналары белән чагыштырганда хәзергеләре җайлыракмы, әллә кирсенчә уңайсызракмы? Мин билгеле элеккеге машинада эшләп карамадым. Менә минем әбием тукыйдыр, мин 7-8 яшьлек вакытта ул станок янында басып карап торадыр инде, без аңгар булышып чүпрәкләр теләйдек. Ул бик зур карават, элек өйләр кичкенә карават хәтле станны кертәләр, бер караватны чыгарып куеп, ул станнар инде нидә йөридер, чиратта йөридер, ул авылда 1-2 генә кешедә булгандыр инде күрәсен. Аларны авылларда үзләре ясаганмы осталар, әллә ин сатып алдылар микән ул чагында да? Ясаган станнар мин хәтерлим әле, аның кайтышларындадыр. Ул биектәе, анда кос канатлары куелган, эленеп торганы белән, нәрсә өчен куелган, мин аны менә әз генә күз алдыма килә ул, нәрсә өчен куелганын белмим. Мин сораштырып карадым авылда, сезнең станогыгыз булган икән, юкмы дип. Юк, без аны ватып аттык инде диләр. Менә элеккеге станнар юк хәзер. Сакланмаган. Әйе. Гөлзиф апа, сезгә бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, безнең тапшыруыбыз озагына якынлашты. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Без бүген яңа сүзләр өйрәндек. Кылыч, тарак, стан, суса.